Bir zamanla Празат Исәнбәт Галиәскәр Камалның банкротын музыкаль әйбер итеп эшләде. Анда барсы да, теге эшчеләрдә, ялчыларда, җырлыйларда, бийләрдә Гәүһәр Камаловга бер эпизод бәләкәй генә. Бер көнне Празат Накыйшанда без 5-6 кеше тагын утырабыз. Бу чыкты да, кара әле Празат ди. Барсы да бийләрдә, җырлыйларда, бийләрдә, ә мин генә биймим ди. Празат Накыйш кычкырып көлә белми, пых итеп көлде дә безгә карап инде барыбызга да нәрсә ди? Бийсең киләмени? Килә ди. Ярар алайса, биерсең диде инде. Кайнаткан тамыр эсселәр, шәпкәдә алар хәле. Гәүһәр апа Камалның